Мына менен еш кына достар сырый. Мына жауит десинде көп кына туйлар алып барасың, юбилейлар, концертлар, кичелер, күп яш парларны кавыштырган кеше. Сен менә мөхәббәт темасына диссертация якларга җыенмыйсыңмы диләр. Җәмәгать, менә берәрегезнең ишеткәне бармы? Мөхәббәт темасына диссертация яклап профессор, академик булган кешене күргәнегез, ишеткәнегез бармы? Юк, җәмәгать. Менә сез буласыз дип әйтә. Рәхмәт апа җаным, шуңа әзерләнәм бит инде мин. Менә ул нәрсә соң ул мөхәббәт? Урыслардан сорасаң, аларның җавабы һәр вакыт әзер. Урысларның җавабы мөхәббәт темасына сорасаң, что такое любовь димиме? Любовь диләр это электрический ток, который проходит от головы до ног, потом поднимается до такой точки, откуда рождаются сыновья и дочки. Әбә җәмәгать татарныкы башкачарак. Шуннан да менә мөхәббәт темасы иң четерекле, катлаулы, кызыксындыра торган темаларның берсе. Чыннан да мөхәббәтне инде аны йөрәк һәркем үзенчә яңарта, шулай бит һәр йөрәк үзенчә яңарта дип әйтәләр. Менә бит ул гашыйк булуда бит. Менә беренче гашыйк булган вакытларны искә төшереп китик әле. Беренче класска мәктәпкә баргач, янәшәдә бер партада утырган кызга гашыйк булып, шуның чәчләрен тарткалыйсың, төрткәләп аласың, шулай бит. Bir mizgil. Әйді 7-8 класстар тирәсендә тагында бер тапкыр йөрәктә мөхәббәт уты кабына. Әйді бу вакыттагы гашыйк булу аны башка бер нәрсә белән дә чагыштырып булмый. Шуңа күрә бер теге 13-14 яшьлек кыз гашыйк булган бит. Мөхәббәт утында яна, нишләргә белми, үзен кая куярга белми, урын таба алмый йөри. 90 яшьлек дәванисеннән сорый икән. Дәвани әйт әле, нәрсә ул мөхәббәт дигәч, дәванисе нәрсә дигән? Ey balakayım, 90 yaşka jitip үземдә bir нәрсә аңламадым, өлкәнрәкләрдән сорарга кирәк дип әйтте ди. Җәмәгать, шуннан да мөхәббәт темасы иң кызыклы темаларның берсе. Менә нәрсә дип әйтәсем килә? Татар сүзлегендә ике сүз бар. Аның берсе мөхәббәт, берсе Раббым. Нишен? Чөнки бу сүзләрдә бер янәшә туры килгән ике б хәрефе бар. Мөхәббәт, Раббым. Тагын инде сүзләр беләсез? Бер сүздә ике б хәрефе янәшә килгән сүзләр язып җибәрегез. Бүләгем бар. Менә җәмәгать, бер концертта мөхәббәт сүзендә нишләп ике б хәрефе янәшә килгән дип сораган идем. Bir 75 яшьләр тирәсендәге карт торып басты да, "Җавит балакаем, без булдырабыз" дигәнне аңлатадыр ул ди. Бабай мин әйтәм, без барыбыз да булдырабыз. 75-80 яшьләр тирәсендә тел белән дидем. Әле бер абзый торып басты да, "Җавит балакаем, мөхәббәт сүзендә ике б хәрефенең янәшә килүе ул балалар бәхете дигәнне бәхетле булыгыз дигәнне аңлатадыр ди." Шуннан да җәмәгать, чөнки мөхәббәт сүзендәге ике б хәрефе бәхетле булыгыз дигәнне аңлатуга мин бик аның белән килешәм. Чөнки без балаларны өйләндергән вакытта мөхәббәт утында янып гаилә корырга ният кылган балаларга туй вакытында 100 тапкыр кабатлап әйтәбез: "Балалар бәхетле булыгыз, бәхетле булыгыз, бәхетле булыгыз" дип. Шулай бит. Шуннан да бер акыллы ир улына әйтә икән бит малайына: "Улым, бүген синең иң бәхетле көнең" дип әйтә ди. Әти, нишләп? Безнең бит әле туй иртәгә генә була. Улым, шуңа әйтәм бит инде. Бүген синең иң бәхетле көнең дип әйтте ди. Шуннан да җәмәгать, без ирләр өчен хатын кызны җәмәгать аңлар өчен яңадан туарга кирәк. Менә туйлар дибез. Туйлар безгә дә чаклы булган, бездән соң да булыр. Кодагыйлар, киленнәр, кайнанлар, тещилар, бу мәңгелек темаларның берсе. Сезгә инде аны аңлатып торасы да юк. Туйда инде гадәттәгечә киленнәр аппак күлмәктән, инде кияүләр, ирләр кара кәчтүм шалбардан. Нишен беләсез инде шулай бит? Чөнки ирләр өчен кара көннәр туйдан соң башлана. Җәмәгать, әйтеп торам бит, хатын кызны аңлар өчен безгә ирләргә яңадан туарга кирәк. Хатын кызны аны бер вакытта да аңлап бетереп булмый. Ул сихри, илаһи зат дип әйтәбез. Чөнки хатын кызны Ходай Тәгалә якты дөньяга китергән вакытта да бит ул аны чалыш кабыргадан яраткан. Büyük şairlerinin şunday şiir yolları var. İmiş seni Ходай yaratkан ди, çalış kabırgadan. Әйтерсең дә аңа шуннан кулай нәрсә табылмаган. Ирләр кабырганың турысын түзүн күргәнегез бармы?
Yok, kabırga her vakittagi şekekiri. Mesken irler üylengenden sonra şu kabırganı turaytırga tırışıp azaplanalar. Ahır şikte turaytalmagaç üzleri kekireyeler. Niçin aytam şundan da bugün cemaat bugünkü günge şaklı irlerinin koyan yoktu dünyaga kilgeni bilgili tugul. Biz irler şuna göre kıyılsız, uyalşan, hatın kızlar altında yığılıp düşüp hatta eytesi kilgen sözlerini de eytalmayız. Hatta irlerini hatın kızlar tutkası şimadanğa tingli. İrlerini көтеріп barıga da jaysız, taşlap kaldırıga da şalkı deysiz siz. Şulay mı? Yamagat, hatın kız iti удивительный создание. Niçin hadir eytem? Hatın kızgına Xuday Teala birgen koşun başta жылқы. Ondan yana da şunu sızıp koya. Hatın kızgına iri yasagan күз tübündeki sinekli sılay üstten şundayını yok çürüp koya. Gelişesiz mi irler, hatınlar, cemaat, eli etkeyler, enkeyler, üylenir aldından imi eyteler. Ulum, bulaşak hatının, bizden bulaşak gelinimiz akıllı bulsun, ungan bulsun, şiver bulsun diler. Cemaat, bulay bulgaç bit 3 mertebe üylenirge gerek. Bu kadar sıfatlarının bir kişide buluğu nikak ni может быть, но очень вряд ли. Şulay bit, çünkü hatın kız cemaat şiver bulsa nadan bula, ungan bulsa yemsiz bula, akıllısı kiyevge çıkmayı. İrler cemaat, irler akıllı bulsa alkaş, ungan bulsa nadan, bay bulsa zanet. Gelişesiz mi? Cemaat, şundan da statistika boyunca bir irge 13 hatın kız turu kelen. Gelişesiz mi yok mu? Gelişmiler. Şundan da cemaat 13 hatın kız. Hadi tekşirip alabız. Buna irlergine kul şaba. İrler kul şaba. Buna bunda bir oşamagan irkilgen. Bunda 2 yüyünçü otura. Hatınlar kul şaba. Gelişesiz mi? Gelişesiz. Şundan da cemaat, hatırgızda beken irler, bundan bir 25-30 yıllık 8. Mart beyramları jitse, hatınlarını suyundirge, şatlandırga tilep, tanış bilişler aşağına kibetçilerden birer başka fil düşken indiyizki şey bulmaz miken, birer karupka kenfit bulmaz miken deyip yalınıp yürgen şaklarımızı hatırlısınız mı? Hatırlısınız. Gelir vakit, dağın bir 20-25 yıldan Cavit Şakirov aytdı diyersiz, Türküm hatın kızlar, avuldan avulga yürüp, sizдің avulda birer normalni kiyevge шығарлық mujik kalmadı mı deyip yürüyeceksiniz. Gelişesiz mi? Çünkü cemaat hatın kız kübürek deyip aytam. Kadigine misal, ana, Rus'tan sıraganlar, сколько тебя женщин, столько листьев на дереве deyip aytadi. Fransuzdan sıraganlar, сколько тебя женщин, столько звезд на небе деген. Грузиннан сұрағаш, грузин нәрсе деген, дорогой, ты манные крупа знаешь? 7 мешков deyip aytadi. Ol be cemaat irler, külüp oturasız. Hatın kız bit kiyevge çıkkan vakitte da ol bit birgine hayvanga iya bulurga kiyevge çıkmayı. 4 hayvanını jügenler için kiyevge çıka ol hatın kız. Gelişesiz mi? Birincisi Jilka'da Norka, garajda Jaguar, pastilde Arslan, hem barsı için şular için akşa tülerge bir işek. Ona minde krem. Gelişesiz mi? Cemaat, elbet statistika boyunca
Хатын кызның 23% гына оҗмакка эләгә. Килешмисезме? Хаман юк. Мисал, апажаным, ни өчен оҗмакка эләкми 23%-нан артыгы? Беләсезме ни өчен? Ни өчен? Сездән сорыйм бит мин. Ничек яратмай? Үзегез яратмый торганнар эләкми ди. Мужигын яратмый торганнар эләкми ди. Менә белмим инде. Башка вариантлар юкмы? Ямагат, ни өчен 23% хатын кыз гына оҗмакка эләгә? Ирләр кул чабарга әзерләнегез. Әгәр дә хатын кызы 100% да оҗмакка эләксә, это уже не оҗмак. Әле җәмәгать әйтәләр, ир-ат маймылдан аз гына шибәррәк булсын, хатын кыз аз гына акыллырак булсын дип әйтәләр. Моның белән килешәм дә, килешмим дә. Без ирләр шулай ук акыллы хайван. Мин хайван дигәнгә аптырап утырмагыз, җәмәгать. Хайван сез уйлаган хайван түгел. Хайван. Ул кардәш дигәнне аңлата Кытай сүзе, Кытай телендә. Хайван. Менә җәмәгать, ни өчен без акыллы ирләр? Менә хатын кыз кибеткә чыга, име жаны теләгән әйберне күрә, ул кошелегында акча бармы, юкмы, ир кредит түлиме, юкмы, шукынып китсен, ул әйберне алмыйча кайтмай. Дөрес бит? Без ирләр җәмәгать, хатыннар безне кибеткә чыгарып җибәрсә, без әле әйбернең шундый эшсезлеген эзләргә тотынабыз, име әйбернең эшсезлеген алырга тырышабыз, экономить итәбез. Әле без җәмәгать, хатын биргән акчадан bir яртылык үзебезгә калдырмасак, кибеткә чыгып та йөрмибез. Экономны, җәмәгать, без ирләр шуңа күрә экономда яшибез. Без ирләргә закускага да әллә ни кыйммәтле бер сорамыйбыз без. Безгә җәмәгать ирләргә 1 ярты 1 литр аракы эчәр өчен шушының чаклы сухари кисәге дә җитә. Алмаш-тилмәш истәргә булса, Benim özümün bilen андый хәл булды. Достым Стужак белән очраштык. Икебезгә 1 ярты, шушын чаклы бик исәге, алабыз да алмаш-тилмәш иснибез, куябыз, алабыз да иснибез дә куябыз. Ну минем бит борын тишеге зур. Bir zaman кирип та китте. Теге Стужак берне тартты. Ишисең дигән, син нәрсә монда ашарга килдең, что ли ди? Җәмәгать, менә мәхәббәт сүзенең мин әйтәм 2 б хәрефе янәшә килү туры шаккаттыра бит. Җәмәгать уйландыра. Бәлки ул балалар бәхете дигәнне аңлата торгандыр. Чыннан да бит мәхәббәт җимешләре балалар. Балалар гаиләдә ни кадәр күп булса, гаилә шул кадәр тату була, матур була, күңелле яши. Шулай бит. Менә минем күршедә җәмәгать 8 балалы гаилә. Искәндәр абый, Сания апа 8 бала, барсы да үзләренеке. Шул кадәр үзләренә ошаган күңелле яшиләр. Әле шу Сания апа кибеткә чыгып сатучылардан идәннәренә җәяргә паласыз да бирә икән. Балакай кир күтәрә торган булсын, балалар пишратса, пишрак күренми торганрак булсын дип сорагач, сатучы әйтә икән: "Апа җаным, ничә балагыз барсың сезнең?" 8. "Эй, апа җаным, сезгә булай булгач палас кирәкми, асфальт җәяргә кирәк" дип әйтте ди. Бәлки мәхәббәт сүзендәге 2 б хәрефенең янәшә килүе бәйрәм белән дигәнне аңлата торган. Шуннан да бүген җәмәгать, сезнең белән яраткан тамашачыларыбыз белән, дуслар белән очрашу үзе бер бәйрәм, озын гомерлек, күркәм, матур бәйрәмнәрнең берсе. Шулаймы? Бәлки мәхәббәт сүзендәге 2 б хәрефенең янәшә килүе башны бетерде дигәнне аңлатадыр. Бит мәхәббәт башны бетерә җәмәгать. Ирләр без бит аны аңлыйбыз, шуңа күрә соңгы вакытта искә алганыгыз бармы? Безнең арада башларында чәчләре кыелып беткән пеләш ирләр яшашырый башлады. Бу бит җәмәгать өйләнешкәннән соң йокысыз төннәр, стресс галәмәте. Без бит ирләр, сез беләсезме, хатын кызны өйләнешкән 1нче көнне җилкәгә мендереп атландырабыз. Без аны сизми дә калабыз. Закстан чыккан вакытларыгызны хәтерлисезме? Без бит аларны күтәреп алып чыгабыз җәмәгать. Ярый минеке кешечә. Әле шундыйлары бар, ирләр мәскән була итеп тора кайсы берләр. Бит җәмәгать кулга мендергәч җилкәгә бит озак ерак калмый. Күп кенә хатыннар шул вакыт закыстан чыккан вакытта ирләрнең кулакларына пышылдыйлар икән: "И картым, синең кулыңа ял булыр, минем аякларыма җилкәгә генә мендереп атландыр да аякларымны сәлендереп селкетеп барыйм әле" дип әйтәләр ди.
Hem şu sözler sen irler dün yuklamışı Huday Teala'dan. Ey Hudayım Allah'kayım hatın jilkege menip atlandı. Başka minirge yırak uzak kalmadı. Başka mingen vakitta bu savayt etsin tayip jığılsın için başımda birgine şeşim kalsa da ukünmeyim diye beyteyken. Eğer de gelecekte cemaat Tatarstan'ın halk, Başkırstan'ın at kazangan artisti Cevit Şakirov dissertatsiyakla profesör isim algan iken deb işitseniz, demek ol muhabbet temasına rahmat. Bek zo'r rahmat do'stlar, bek zo'r rahmat.